за квитанции все жалуются, то, что не доходят квитанции. Тукай районының Новотроицкая авылында почта бөлеге май айында ябылган кыйынлыклар көзөн үк башланды ди авыл халкы. Шул вакыттан бирле алар даими рәвештә газета, хат һәм түләү квитанцияләрен алудан туктаган. Биредә почтальон юк, аның вазифасын Чаллыдагы хезмәткәр башкара. Ул атнага 3 тапкыр килә. Привозят из города квитанции. Шәһәрдән квитанцияларны алып киләләр, кай вакытларны табып та булмый. Бу айда минем күршем иске квитанция буенча түләде. Очень тяжело было на почте. Роза Мамедаманова 7 ел элек Новотроицкая бүлекчәсендә почтальон булып эшли, хәзер пенсиягә чыккан. Почта хезмәтләреннән тыш башка товарлар да сатарга туры килә иде дип сөйли. Если подписку не сделаешь, Подписка ясамасаң премия бирмиләр иде. Товар сату буенча план үтәмәсәң дә премия юк. Хезмәт хакы да элек аз иде. Сейчас почтальонов нету. Хәзер хат ташучылар юк, моңа кадәр почтага 3 кеше килеп карады. Тик эштән киттеләр. Почта безнең эшләми, чөнки аларны сатарга мәҗбүр итәләр. Зарплата бәләкәй аларны. Люди приходят, маленько поработают, увольняются, заставляют продавать продукты. Новотроицкая урнашкан почта бүлеге якын тирәдәге 5 авылга хезмәт күрсәткән. Бу Новотроицкая, Суровка, Күперле, Шөкрәле һәм Калиновка авыллары. Монда 3500 кеше яши. Хәзер аларга Яршаллыда хезмәт күрсәтелә. Очень плохо, за каждой посылкой надо теперь в город ездить. Бик начар, һәр посылка өчен шәһәргә барырга кирәк. Телефон аша коммуналь хезмәтләр өчен түләп була. Сбербанк бүлеге ачылды. Әмма почтасыз бик кыен. Тукай районында 22 почта бүлекчәсе эшли. Хәзер Новотроицкая почтасына яңа хезмәткәр эзлиләр. Ул шуннан соң гына ачылачак. Постоянно встречаемся с руководством Почтамт России. Россия почтасы җитәкчелеге җирле бүлек башлыгы белән даими очрашабыз, халык белән дә эш алып барабыз. Новотроицкая авыл җирлеге башлыгы да ярдәм итә. Шулай ук төрле төркемнәр аша игъланнар да бирәбез. Без Татарстан почтасына Тукай районында кадрлар мәсьәләсен хәл итү һәм аларның эш шартлары белән кызыксынып рәсми хат җибәрдек. Мы улучшаем условия труда наших сотрудников. Без эш шартларын яхшыртырга тырышабыз. Быелның апрелендә бөтен ил буенча компания 65 мең хезмәткәрнең хезмәт хакын арттырды. Моның өчен 3,6 миллиард сум акча бүленде. Без дә бу бүлекне эшләтеп җибәрергә телибез. Хәзер вакансияны ябыр өчен кеше эзлибез. Әлегә 5 авыл халкы Яршаллыдагы почта бүлегенә барырга яисә атнага 3 тапкыр шәһәрдән килүче хат ташучыны көтәргә мәҗбүр. Тукай районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.